Ерактан, бик ерактан моңлы гармон тавышы ишетелә. Аның күңелнең бар кылларын тибрәтүче ахаңында уйнаучының хис тойгылары, күңел халәте чагыла сыман. Әле салмак, әле дәртле көйләрне яңгыратучы тавыш якынайганнан якыная барып, бар кешенең күңелен җанландыра. Авылда туып үссә дә гомерен, хезмәт юлын ул Ярчаллы шәһәрендә төзүчелек өлкәсенә багышлый. Лайыклы ялга чыгып, үзенең туган ягы Балтач районы Яңгул авылына кайта. Уйнагыз гармуннар, энҗе бөртекләр эзләп һәм башка бик күп бәйгеләр җиңүчесе Наил Заһретдин улы Заһретдинов. Легендар Балташ мәдәният йорты каршында эшләп килүче Талянчылар ансамбльнең солисты гармон көйләренә тезмә белән башлап җибәреп, соңгысын инде үзенчә рәхәтләнеп, чын авылча шабата көе белән тәмамлаучы бүгенге кунагыбыз Наил Заһретдинов. Мин 5-6 yaşından гармонда уйнарга өйрәндем. Мин үземнең гармон юк иде. Бер ветеран бар иде, теге сугыш ветераны. Шуның гармоны белән өйрәндем дә бик яхшы гына уйный башлагач, аннан соң мин үрелдем баянга. Менә бит. Баянда уйный башладым. Мин баянда уйнадым 70-нче елга кадәр. 1996 елда Заволокин килде Чаллыга. Мин вакытта эшлидем. Biz бик аңа әзерләндек. Мин анда выступ айттым, конечно, төрле гармоннарда уйнадым, шулай ук. Ансамбльдә дә чыгыш ясадым. Менә шушы этәрде инде миңа яңадан кулга Талянны награк айтып алырга. Талян гармонны шушы Җидия Шакиров килгәч, алар бер подъездда тордылар. Без Чаллыда Алтынбаевның мәре вакыты бездә Чаллыда гармон фабрикасы иштира кушты. Мин аның учредителе идем. Җидияр Җидияр дигән организация төздек. Монда 4-5 кеше бар иде инде анда име. Менә бүгенге көндә Ринат Харисов име. Җидияр абый име. Фән Вали Әхмәт мин. Biz гармоннар ясый башладылар да име. Мин ул вакытта алар белән эшли алмый идем. Мин үзем төпешем бар иде. Аны ясаган гармоннар безнең сатыла алмый калды. Акча юк кешедә. Onlar 10-15 гармон ясадылар. Гармон тора, сатып булмый, буларга бит инде хезмәт хакы да кирәк. Шулай булгач, аннан соң без буны яптык. Аннан соң Җидия абый әйтте, мин монда халас чакырып килтергәч, мин гармон ясарга тиеш диде. Ул үзенең өендә гармон ясый башлады. Бик күп гармоннар ясады. Бик безнең Татарстанда бүтән кеше, күп кеше кызыккан әйе. Менә миндә шуның берсе. 50 ел хезмәт иткәч, инде үзебезнең бик яратам иншалла җирен, иншалла шәһәрен бик зур төзелешкә катнашырга миңа мөмкин булды. Мин аның белән бик горурланам. КАМАЗ төзелешендә шуның өчен мин 50 ел тулгач үземнең туган авылыма кайттым. Һәм шушы туган авылыма кайткач, иң беренче авылда уйнагыз гармоннар иштырдым. Шушы көй белән сугышка киткәннәр. Менә минем яшьтәге егетләр армияга киттеләр. Бу безнең теге нәрсә дип әйтим инде. Авыл гимны. Авыл гимны. Менә мине чакырган җирләрдә без төсле шушы авыл көен сыйлар, иш абатаны сыйлар. Шуны уйнаган дип.
Барабыз итинде, туйлар булайымы, туган көннәр була, менә шул җирдә мине гел чакырып торалар. Алар кешегә хәзер тансык. Юкка гына әйтмиләр бит. Үткәнемне балам белсен өчен мин чабата элемтеремә, бит читек якын күңелемә. Чыннан да бу көйләр, бу тальян моңнары чын күңелебездә, халкыбыз моңнары шушы матур көйләрегез өчен, Наил әфәнде, милли традицияләребезне, көйләребезне югалтмыйча, махсус үзегезнең балташ ягы, үзегезнең авылга гына хас булган көйләрне югалтмыйча, безнең киләчәк буынга тапшырган өчен һәм безнең әлеге тапшыру аркылы тапшырган өчен зур рәхмәтләрне җиткерәбез сезгә. Һәм безнең тапшыруның бер шарты бар. Алып баручы шушындый шәхесләр белән бергәләп берәр көй башкара. Бергә уйныйбызмы? Уйныйбыз әйдә. Мин бүген сиңа әзерләнеп килдем. Үземнең кашыкларымны алып килдем. Рәхмәт, молодец. Рәхәтләнәм, әйдәлә.